Балыклар. Балыклар суда яшәүче хайваннар. Аларның тәннәре тәңкә белән капланган. Балыкның тәне баш, гәүдә өлешләреннән, койрыктан һәм йөзү өчен җайлаштырылган махсус канатлардан, йөзгечләрдән тора. Йөзгечләр ярдәмендә балык суда борыла һәм йөзү юнәлешен үзгәртә ала. Руль вазифасын исә аның койрыгы башкара. Күп кенә балыкларның күзләре башларының янъягында урнашкан. Балык һәр күзе белән күрергә сәләтле. Ул каршысындагы, артындагы, өстендәге һәм астындагы һәр нәрсәне бер үк вакытта күрә ала. Балыкларның күз кабаклары юк, шуңа күрә аларның күзләре бер кайчан да йомылмый. Ләкин бу аларга йокларга комачауламый. Балыкларның колак яфраклары да юк. Ә менә тавышларны ишетергә мөмкинлек бирүче эчке колаклары бар. Кеше һәм имезүче хайваннар үпкәләре ярдәмендә суласа, балыкта бу вазифаны соңаклары башкара. Балык соңакларын ябада, авызына күп итеп су каба. Ә аннары соңакларын ачып суны чыгара, ә судагы кислородны йота. Балыкларның күбесе уылдык чәчә. Һәр уылдык бөртегеннән кечкенә генә маймыш чыга. Ул зур балыкка бер дә охшамаган була. Ләкин вакыт үткәч, маймыш үсә, үзгәрә һәм чын балыкка әверелә. Ә син беләсеңме, дөньядагы иң күп балалы әнине билгеләсәләр, ул һичшиксез тәрәш балыгы булыр иде. Ул 6 миллион уылдык бөртеге салырга сәләтле. Маймышларны тереләй табучы балыклар да бар. Алар уылдык салып тормыйлар. Балыклар бер-берсенә охшамаган. Алар бик күп төрле һәм үзенчәлекле. Дөньядагы иң зур балык кит сыман акула. Ул җылы сулы диңгезләрдә һәм океаннарда яши. Бу балыкның озынлыгы 20 метрга, авырлыгы 21 тоннага җитә. Кит сыман акула бик әкрен йөзә. Зур гәүдәле булса да, вак балыклар планктон белән туклана. Иң кечкенә балык булып Индонезия сазлыкларында яшәүче Paedocipris progenitica санала. Аның озынлыгы ни бары 7 миллиметр. Ә менә бу кылыч балык. Күрәсеңме, аның өске соңагында кылыч кебек очлайып торган үсенте бар. Бу кылычы белән әлеге балык башка су хайваннарына һөҗүм итә. Хәтта зур-зур корабларны да тишә ала. Балыклар йөзә генә белә дип уйлый идеңме? Юк, аларның кайберләре оча да белә. Бу оча торган балык. Ул тизлеген 60 км сәгатькә җиткерә дә судан 5 метр биеклеккә сикереп чыга һәм канатларын җәеп су өстеннән очып бара.